Hürmetli rayondaşlar, қайтқан қонақтар, 2022 ел тарихқа талғын ғана кетіп бара, узып барған ел біздің район қызметшілері үшін шақты оңышлы болды. Шуларның бірнешесіне тоқталып кетсем дұрыс болар деп ойлаймын. Біз ортақ күш біле республикалық программалар негізінде эшләнгән барлық объектларында эшләп чыга алдык. Менә мисал өчен берничәсе 15 километрдан артык асфальт җәеп, шулай ук башка объектларда төзелеш эшләрен үз вакытында яхшы сыйфат белән колледж җәмгыяте белән берлектә төзеп файдалануга тапшырдык. Район үзәк больницасы, Әбди мәктәбе, Мишә мәктәбе, шулай ук Савыш мәктәбе һәм Олы мәтәскәдә эшләр эшләнде. Булар безгә бюджет акчаларын шактый экономияларга алдагы көннәргә шундый алшарт булып торалар. Шулай ук авыл хуҗалыгы өлкәсендә шактый эшләребез бар. 80 мең тоннадан артык икмәк җыеп алынды, 1 гектарга 34 центнерга якын тәшкил итте. Терлекчеләребез дә сынатмады. Промышленность объектларына килгәндә Топгаз җәмгыяте миллиард сумнан артык булган объектны файдалануга тапшырды. Шулай ук промплощадкада эшләр тукталып тормады. Район үзәгенә килгәндә чистарту җайланмаларын файдалануга тапшырдык. Яңадан су кертү буенча эзлекле алып барылды. Үзәкне моторлау хисабына дип әйтергә кирәк. Һәм инде шартларны яхшырту өчен без почта зданиясендә, сөтмай заводларында шактый эшләрне юнәлешенә алып бардык. Культура, спорт өлкәсендә дә сынатмадык. Спортчыларыбыз Татарстан, Россия, дөнья күләмендә барган ярышларда бик актив катнаштылар һәм призлы урыннарны яуладылар. Шулай ук культура өлкәсендә эшләгән артистларыбыз, анда хезмәткәрләр, фидакар хезмәтләре белән актив рәвештә районда 20 серия төшерелгән Алмаш фильмында да катнашып, анда үзләренең урыннарын таптылар. Гомумән алганда, бу ике өлкәдә эшләүчеләргә бары тик зур рәхмәт кенә әйтәм. Әйтәсем килгән фикерләр шул, хөрмәтле райондашлар. Киләсе еллар уңышлы булсын. Мобилизация саларында чакырылган хәрбиләребез белән һәрвакыт хәбәрдә торып, аларның вәзирләрен үтәп барырга тырышабыз. Лисичанск шәһәренә дә үз вакытында формалаштырып бергәләп 20 тоннадан артык матди ярдәм белән ярдәм итә алдык. Гомумән алганда район өчен узып барган ел мин начар килде дип уйлыйм. Хөрмәтле райондашлар, барыгызга да исәнлек, саулык телим. Егетләребезнең үз вакытында исән-сау җиңеп бәйләнеп кайтуларын теләп калам. Киләсе еллар сезгә бары тик күңел тынычлыгы, уңышлар алып килсен. Яңа еллар белән.